Тапшыруыбызны башлыйбыз һәм беренче котлау сәламнәрен без Иске Кулатка районының Иске Яндука авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 15 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр егет Сайфуллин Руфил Рафаэль улы каршылый. Беренчеләрдән булып, җылы теләкләрен аңа яраткан әнисе Әлфия Шамильевна җиткерә. Әле яңа гына сине күкрәгемә кысып өйгә алып кайткан идем. Беренче сүзләрең, адымың, беренче җиңүләрең, барысы да миңа бары бәхет китерде. Синең белән мин сулап, синең хакта гына уйлап яшәдем. Балакаем Руфил, бүген сиңа 15 яшь тула. Яшүсмер чагыңның матур елларын кичерәсең. Балик булырга да озак калмады. Яктан карап күзәтәм дә сине таң калам. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Асыл егет булып җитешеп, бар эшемдә дә иң олы ярдәмчем булырга өлгердең. Йөрәгем парәсе, сиңа Раббым үзе саулыклы, озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Мин беләм, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанам, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыйылып, кушканны үтәп матур гомер ит, балакаем. Син миңа да, якыннарыңа да бик йомшак күңелле сабый. Көннәребез имин уза синең янәшәдә булуыңны сизсәк. Кадерле балакаема, тула инде 15. Матур аның һәр җире, килешеп тора бар эше. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккәе безнең өчен кайгыртып, янып ярсый. Әниең, туганнарың да өзелеп сине ярата. Руфилемнең күз карашы җылылыгын тарата. Кытлы булсын, газиз улым, матур туган көннәрең. Имин узсын киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Руфил, без якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезне шулай ук матур туган көнегез белән котлыйбыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым.
Тілегім мәңгі шулай. Сен деп дибәр, сен деп дибәр, улы қайым, улы минем. Бәхеткә ең болсын деймін, яқты булыр, барыр юлым. Мен ышанам сиңа, улым, улы қайым, улы минем. Бәхеткә ең болсын деймін, яқты булыр, барыр юлым. Мен ышанам сиңа, улым, яқты булыр, барыр юлым. Мен ышанам сиңа, улым. Сайфуллин Руфил Рафаэль улын 15 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан әбисе Наҗия Якубовна, абысы Рамил Гаязович, апасы Галия Гаязовна, улы Артур белән котлап, шулай ук йөрәк түрләрендә булган җылы теләкләрен җиткерәләр. Баланың баласы иң татлы алмасы дип бушка җырларда җырланмый торгандыр. Руфилебез безнең һавадагы йолдызыбыз, күз нурыбыз, оныгым, энебез. Менә инде кабат синең туган көнең килеп җитте. Син безнең гаиләбезнең шаулап торган шишмә башы. Йөрәкләребезне җанландырган, күңелләребезне куандырган сөекле балакаебыз. Сиңа карап, барыбыз да сыкланып торабыз. Руфилебез акыллы, тәртипле бала. Мәктәптә дә ул гел яхшы билгеләргә генә укырга тырыша. Дуслары белән бергә төрле чараларда актив катнашып, почет грамоталарына да еш лайык була. Күз нурыбыз, без сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Киләчәктә дә бар хыялларыңның тормышка ашуын, бар максатларыңа ирешүеңне телибез. Әниеңә сердәшче һәм ярдәмче, дусларыңа төпле киңәш бирүче, без якыннарыңа гел сөендерүче бала булып кал. Ни телиек бу матур бәйрәмеңдә, сиңа дип без баш ватмыйбыз. Чөнки беләбез, синең хыялларың бик күп, алда куйган максатларың бихисап. Шуңа күрә барысы да чынга ашуын телибез. Саулык, исәнлек, укуыңда бары уңышлар. 15 яшьлек егет кеше җитез типтереп яши. Ни теләгәнен булдыра, ни алынганын эшли. Синең шундый чагың килде, тәмен табып син яшә. Без якыннарың булыйк һәр вакытта янәшә. Бөркет сыман көчле булып, безне саклап яшисең. Яктылыкка гел омтылып, көчең куеп эшлисең. Арымасын беләкләрең, кимемәсен теләкләрең. Юбилейда таудай булсын син теләгән бүләкләрең. Безнең бүләк кабатланмас, синең өчен җыр булсын. Аны тыңлап күңелкәең шатлыклар белән тулсын. Ашыкма син, Руфилебез, балачактан китергә. Үсеп җиткәч күп авырлык туры килер үтергә. Елмаюың чишмә сыман, телләрең балдай татлы. Иң кыйммәтле бүләк булдың, язмыш дигәне катлы. Югалмаска олы юлда телибез сиңа бүген. Һәр чак аяз булсын иде, баш очындагы күгең. Кадерле Руфил, якыннарыңның бар теләкләре чынга ашсын, алдагы җыр кабат синең өчен яңгырый. Баласы, бәгырем алмасы, татылыдан да татылы җимеше. Хыялымда йөрткән, күңелемдә көткән, бик кадерле
Тұрмышыма сөнмес йылдызым сен фәрештәм Күңел құяшымның тоямы қайнарлығын дәуәнейім дейіп әнедәшісің Күзімнің қорасы ғұмырым оламасы нәсіл ағашымның жемеші Аллахымның берген ұлы бүләгісін керек түгел алтын күміші Баламның баласы, бәхетім алмасы, тәміні татым ғұмыр күзініде. Көңілім көгенде, жылы құяшым сен, шатлық нұры балық yüzümde. Gözümün karası, ömrüm olması, nesil ağaçımın jimeşi. Allah'ımın bergen ұлы бүләгісін керек түгел алтын күміші